Сәлем дуслар, бүгін мен сізні еліміздің ең зор елғаларының бірісі білән таныштырырмын. Кама елғасы. Мен сізге бұл елға турында сөйлеген едім инде. Елға Удмуртия республикасынан башлана. Удмуртчадан Кам сөзі баш елға деп тәржіме етіле екен. Каманың ұзынлығы 1805 километр. Ол Россияның 5 регионы, Удмуртия республикасы, Перм һәм Киров өлкәсе, Башқұртстан һәм Татарстан республикалары аша уза. Татарстан территориясында Идел елғасына қушыла. Әйткән идем инде, хәтерләсәгез, татарша Кама елғасын Шулман дип йөртәләр. Бу аның борынгы төрки исеме. Шулман елғасының якынча 380 километры безнең республикабызга туры килә. Кама Татарстанда Иделдән кала иң зур елга. Елга буенда иң зур шәһәрләр урнашкан. Соликамск, Перм, Сарапул, Ярчалы, Түбән Кама һәм башкалар. Кама аша барлыгы 22 күпер төзелгән. Сайыскан тауы авылы янындагы күперне күргәнегез бармы? Ул Балык Бистәсе районында урнашкан. Кама елгасында барлыгы 3 сусаклагыч төзелгән. Воткинск Кама сусаклагычлары һәм Түбән Кама сусаклагычы. Аңлагансыздыр инде, соңгысы Татарстан республикасында урнашкан. Кама шулай ук Россиядәге иң ире су юлларының берсе. Елга буенда бик күп пристань һәм портлар бар. Кама буйларының искиткеч матур табигаты һәр вакыт туристларны үзенә җәлеп итә. Елга төрле балыкларга да бай. Кама буенда истәлекле урыннар да җитәрлек. Дуслар, сәяхәтебезне әле дәвам итәрбез. Бүгенгә сау булыгыз. Хуш-хуш!